достар. Бүгін мен Қыш бабайға шундайрак заказ бердім. Біраздан оқи башлайм визаж, безәну буенча һәм минем инде шыршыгына түгел, инде профессиональный шундый визажист буласым килә тагын. Менә шул хыялым чынга ашсын иде ди. Дусларым, туганнарым, тиздән яңа ел. Шуңа күрә үзем дусларымга мин шундый теләгем бар. Үз сөйгән ярларны табырга, бик матур яшәргә, балалар туырга. Ату мин үзем генә менә йөрим бабай кебек. Шуңа күрә сезгә дә уңышлар дуслар. Давайте. Менә, күрдегезме? Яңа елга минем теләгем Анна Нетребконың концертына барып аның белән танышырга һәм икенче көнне Таиландка ял итәргә китәргә. Минем иң зур хыялым минем дустым Рәнис Габбазов бәхетле булсын өчен. Ул бәхетле булсын өчен аның бөтен хыяллары тормышка ашырга тиеш. Шуның өчен нинди генә Рәнисның хыялы булмасын, ул тормышка ашсын. Минем Кыш бабайдан теләк шул. Рәнис Габбазовның бөтен хыяллары өчен ашсын.